Сәлам, дуслар, сезнең белән Уймак тапшыруы һәм мин Мәликә. Һәм бүген безне мавыктыргыч уеннар көтә. Нишләп дисезме? Чөнки минем белән монда икенче татар гимназиясе укучылары. Сәлам, сәлам! Әйдәгез тизрәк безнең тамашачыларыбыз белән сезне таныштырыйм. Сезнең командагызның исеме? Матурлар! Сезнең командагызның исеме? Акыллар! Димәк, матурлар һәм акыллылар көч сынашачак бүген. Дуслар, ә кем җиңәсен үз күзләрегез белән күрегез. Без башлыйбыз. Беренче тур. Ә без хәзер вышибалы уенын уйнаячакбыз. Һәр командадан берешәр уенчы әнә тегендә кырларның читләренә бастылар. Мин аларга туп бирәчәкмен. Алар уртада торган уенчыларга тупны атарга тиеш булачаклар. Кайсы команданың уенчысы соңгы булып уенда кала, шул команда бу турда җиңүче булып саналачак. Ә инде кемгә туп эләгә, шул минем яныма матур итеп баса һәм ял итә. Димәк, безнең кемгә бирим, кемгә бирим, кемгә бирим, тот. Афәрин, һәм уенны башлыйбыз. Бик көчле булды бу. Һаман тота алмады. Шок чабалар болар. Әйдәгез, миннән ераграк китмәгез. Оп, эләкте. Кил яныма бас. Бер генә кызыбыз калды. Минем яныма килмисез. Кырда уртасында гына йөгереп йөрисез. Егетләр, кызлар, уртада гына ерак китәсез. Ага. Кызыбыз шук. Опа. Егетләр каты аталар, карале син моны. Минем яныма килмибез. Әйдәгез әле, менә моннан да узмыйбыз, ярыймы? Уртада гына торыгыз, югыйсә ерак качасыз. А, менә, булды. Кил минем яныма. Булды бу. Бергә бер. Хәзер тагын 2 минут уйныйбыз. Кем беренче чыга, шул команда җиңеләчәк. 2 минут вакытыгыз бар. Әйдә кил минем яныма, булды, ярдәм иттең. А, юк, әйдә син тегенең янына, син монда. Әйдәгез. Ерак киттең, әйдә уртага, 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 ерак китәсең. Син дә бас, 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 бас. А, булды бу. Менә бит егетләр күпме көрәштеләр, көрәштеләр, 2 минут калды дигәч, кызлар җиңделәр дә инде. Димәк, бу турда җиңүче кызлар, ә без уеннарыбызны дәвам итәбез. Уеннарыбызны дәвам итәбез. Хәзер безнең стартта егетләр, акыллылар командасы. Аларга нәрсә эшләргә кирәк икәнен аңлатам. Безнең менә шушындый матур трасса бар. Аны шулай дип атыйк. Димәк, беренче уенчы бу канатлар аша, бу баулар аша өс аларны өстән атлап чыгып, өскә менәргә тиеш булачак. Аннары соң инде аларны астан узып, аска төшәргә тиеш булачак. Ул икенче уенчыга бишне бирә, шул вакытта икенче уенчы бу уенга тотына. Бер команда ике түгәрәк кабатларга тиеш булачак, ягъни беренче, икенче, өченче уенчы һәм яңадан беренче, икенче, өченче уенчы. Мин вакытны исәпләп торачакмын, кайсы команданың вакыты азрак булачак, шул команда бу турда җиңә. Егетләр, акыллылар, әзерме сез? Е. Е, әзер. Димәк, мин өчкә кадәр саныйм һәм секундомерны башлыйм. Әзерләндек, карагыз. Бер, ике, өч. Бауларны өстән узабыз өскә менгәндә. Карау сикереп кенә. Әкрен. Атлап чыксаң да була, сикерергә мәҗбүри түгел. Шәп, аска, аска, аска. Әнә тегеннән уртадан. Ярар, беренче тапкырга саныйбыз. Сез уртадан кайтасыз кире. Әйдә, әйдә, бишне бир. Булды. Икенче уенчы башлый. Ну, ул атлап кына чыга. Һәм минемчә бу тизрәк килеп чыга. Син баулар буенча киттең. Үрмәкүч кеше кебек. Һәм астан. Әйдә, әйдә, әйдә. Бауларга тотынырга да ярый, әйе. Өченче уенчыга бишне бирәбез. Өченче уенчы тотына. Син әзерләнә тор икенче тапкыр йөгерергә. А, җиңел түгелмени? Һәм аска төшәбез. Беренче уенчыга бишне бирәбез. Яңадан кабатлыйбыз. Һәрбер уенчы тагын бер тапкыр йөгереп чыга. Безнең инде бер ярым минутыбыз узды. Аңа ошый баулар буенча атлау. Вакытыгыз бара. Ну все, вы проиграете уже. Әкрен абынды һәм астан төшәбез. Ерактан китте. Икенче уенчыга бишне бирәбез. Әйдә, тизрәк, тизрәк, тизрәк. Уртадарак чәбәләнеп китәләр, чөнки анда берничә бау эленеп тора. Һәм ахырдан катлаулы, чөнки баулар югары эленеп торалар. Соңгы кеше, әйдә. Соңгы тапкыр гына йөгереп чыгасы калды. Егетләр инде арыдылар, күренеп тора. Әйдә, астан гына төшәсе калды. Беренче уенчы бишле бирергә әзерлән. Әйдә, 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 булды, вакытны туктаттым. Егетләр, афәрин, булдырдыгыз. Сезнең нәтиҗәгез бу турны сез 2 минут та 47 секунд эчендә уздыгыз. Хәзер без кызларыбызны йөгертәчәкбез. Кызлар, әзерме сез? Без әзерләндек. Эй, ераграк без. Ераграк, ераграк. Менә бу сызыктан узмыйбыз. Хәйләкәрләр. Аңлашылдымы? Моннан өскә менәбез, уртадан аска. Кызлар, әзермесез? Барыгыз дамы? Әйе. Әйе, мин ишетмәдем, шуңа күрә сорыйм. Димәк, 1, 2, 3. Менә бит. Шалт, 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 шалт. Ага. Астан, астан, астан. Буталды. Икенче уенчы әзерләнә. Киттек. Кызларга җиңел ахры. Аска төшә икенче уенчы, өченче уенчы әзерләнә. Һәм өченче уенчы китте. Сикереп кенә баралар. Сикереп бару җайлырак микәнни? Аның өчен күбрәк көч кирәк бит. Хәзер карарбыз, кем тизрәк булачак. Әйдә, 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 әйдә. Әйтәм ич, ахырдан катлаулы, чөнки анда югары эленеп торалар ул баулар. Әйдә. Кабатлыйбыз яңадан, яңадан, яңадан. Әйдә. Һәм безнең соңгы уенчыбыз гына калды, әйеме? Әзерлән, әзерлән. Хәзер ул йөгереп киләчәк. Аска, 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 аска булды. Бишне бир, булды, вакытны туктаттым. Булдырдыгыз, барыгыз да булдырдыгыз, барыгыз да шук тиз булдыгыз. Хәзер әйтәм. Хәзер әйтәм. Егетләр, ничә иде? 2 минут та 47 секунд иде, әйеме? Кызларның нәтиҗәсе Сузыйм әле. Алар шундый кызык көтәләр, сузыйм әле. Кызларның нәтиҗәсе 2 минутта 22 секунд кызлар җиңделәр. Ә без дәвам итәбез. Уеннарыбызны дәвам итәбез. Хәзер без кайнар бәрәңгене уйнаячакбыз. Нәрсә эшләргә кирәк соң? Кайдадыр монда? Ага, менә монда туп бар. Мин күзләремне йомачакмын һәм сызгырачакмын. Сызгыргач, уенчылар бер-берсенә бу тупны бирә башлыйлар. Бу якамы, бу якамы, мин белмим. Аннары соң мин йомган күзләр килеш тагын бер тапкыр сызгырам һәм күзләремне ачам. Һәм тупны тапкач, Тупны кулында тоткан кеше уеннан чыгып китә. Кайсы команданың уенчысы монда соңгы булып калачак, шул команда бу уенда җиңәчәк. Димәк, күзләремне йомдым һәм сызгырам. Башладык. Хм. Беренче уенчыбыз булды. Әйдә, син әнә тегендәрәк бас. Без тупны чираттагы уенчыга бирәбез. Уенны дәвам итәбез, икенче турны башлыйбыз. Абау, сез ничек моны эшләдегез? Алай ярамый. Тот, әйдәгез яңадан. Киттек. Мин сезнең сүзләрегездән ишетеп торам бит инде тупның кая икәнен. Әйдә, бир тупны. Матурлар командасының уенчысы янына баса һәм дәвам итәм. Өченче турны башлыйбыз. Киттек. Көтелмәгән хәл булып чыкты. Моторлар командасыннан уенчы тупны тотмыйча калды, шуңа күрә ул кызганычка уеннан чыгып китә. Ә без дәвам итәбез. Димәк, исәп 2-гә 1, тупны тотарга ярыймы? Якынрак бассагыз, болай җайлырак булсын өчен тупны ыргытсалар да тотарга тырышыгыз, ярыймы? Киттек. Бергә бер калды. Барыбер бит инде егетләр. Димәк, әйдә башла. Менә монда алга басыгыз. Димәк, хәзер без уенчыларыбызны бутап җибәрәбез. Тупны ыргытабыз. Тотарга тырышыгыз, очып китмәсен туп, мин сызгыргач. А, менә эләкте. Димәк, бу турда кызлар җиңделәр, ә без дәвам итәбез, дуслар. Интеллектуаль турыбызны башлап җибәрәбез. Мин командаларга спорт белән бәйле булган төрледән-төрле сораулар бирәчәкмен. Дөрес җавап биргән очракта алар баллар алачаклар. Бу турда күбрәк баллар җыйган команда җиңүче булып саналачак. Без башлыйбыз. Акыллылар командасыннан беренче сорау сезнең өчен. Бейсбол уенын уйнар өчен нәрсәләр кирәк? Туп кирәк. Туп кирәк. Ага, туп һәм Бита, как будет на татарском? Шулай ук була. А, бита, бита кирәк. Бита, туп һәм тагын бер әйбер бар. Палатова. Юк. Юк. Перчатки, перчатки. Перчаткалар нәкъ шулай. Ничә перчатка кирәк? Ну, Ике. Бер. Ике. Берәү кирәк. Юк, берәү генә кирәк тупны тоту өчен. Әйе, чөнки анда бер кул белән генә тоталар. Егетләр барысына дөрес җавап бирделәр. Чыннан да, бейсбол уйнар өчен бита, туп һәм махсус перчатка кирәк. Ә ничек уйныйлар соң алар? Туп белән бита белән нишлиләр? Берсе бита белән тупка суга, ә икенчесе аны перчатка белән. Тотырга тиеш. Әйе, нәкъ шулай безгә хәтта күрсәтеп тә алдылар, ничек итеп сугарга. Бик дөрес әйттеләр барысын да егетләр, бер балл сезнеке. Дәвам итәбез кызлар белән. Кызлар, Олимпия уеннарының байрагында нәрсә сурәтләнгән? Олимпия уеннары дигән зур-зур урын уеннар бар. Түгәрәкләр. Түгәрәкләр. Ничәү алар? Биш. Биш дип җавап бирде безнең кызыбыз. Нәкъ шулай, ләкин түгәрәкләр түгел, ә боҗралар дип дөресрәк әйтик. Ләкин син дөрес җавап бирдең. Чыннан да, биш боҗра, ә төсләрне әйтә аласызмы? Кызыл. Какой еще? Э, берәрсен әйтегез. Зәңгәр. Ага. Кызыл, зәңгәр, ак. А, Яшел. Яшел һәм соры. Ага, һәм тагын берәү калды. Кара. Кара? Кара. Әйе, анда кара боҗра бар. Минем сорауга сез җавап бирдегез. Сез биш боҗра бар дидегез һәм дөрес җавап бирдегез. Ә аларның төсләре кызыл, зәңгәр, яшел, э, сары һәм кара. Без дәвам итәбез, егетләр, хәзер сезнең чират. Акбарс хоккей командасының эмблемасында нәрсә бар? Эм, ак барс. Ак барс. Әйе. Әле уйлап та торды, ак э, кем аждаһа булмасын микән дип. Әйе. Нәкъ шулай, бик дөрес җавап бирдегез. Без дәвам итәбез кызлар белән. Йөзүче тизрәк йөзсен өчен аякларына нәрсә кия? Ласты. Әйе, нәкъ шулай, ласты. Ник куркып кына җавап бирәсең, барысын да беләсең. Чыннан да ласты кияләр йөзүчеләр һәм менә шулай иттереп тизрәк йөзә алалар. Дәвам итәбез, егетләр өчен соңгы сорау, игътибар белән тыңлагыз. Танылган автоспорт төре нәрсә дип атала? Авыр әйттем ахрысы сорауны р дигәч. Беләсезме? Юк, егетләр бирештеләр. Димәк, ралли дигән сүзне ишеткәнегез бармы? Ралли Дакар дигән дә бар, ансы чүллектә була. Юкмы? Менә хәзер белеп торырсыз, автогонкалар ралли дип аталалар, бер төре нәкъ шулай дип атала да инде. Хәзер исә соңгы сорау кызлар өчен. Гольф уенында тупны махсус бер тишеккә тыгарга кирәк, эләктерергә кирәк. Ул тишек нәрсә дип атала? А, нет, ты вообще не отвечал, давай говори. Кызлар беләсезме? Юк. Юк диделәр кызлар. Бу тишек лунка дип атала. Ишеткәнегез бармы? Әйе. Әйе, бу юлы ишеткәннәре бар. Менә гольфтагы менә бу тишек лунка дип атала. Лункага туп кертелгәч кенә баллар санала башлый. Дуслар, шуның белән безнең интеллектуаль турыбыз тәмам. Ә гомуми нәтиҗәне без берничә секундтан соң белербез. Дуслар, безнең бүгенге уеннарыбыз тәмам. Димәк, җиңүчене дә игълан итәргә вакыт җитте. Бүген ике бик көчле команда көч сынашты. Матурлар һәм акыллылар. Ә бүгенге уеныбызның җиңүчесе Матурлар командасы кызларыбызны котлыйбыз. Кызлар, булдырдыгыз, үзегезнең спортчылар икәнегезне исбатлый алдыгыз. Ә хәзер әйдәгез бергәләшеп егетләребезгә кул чабып алыйк, кызлар. Чөнки егетләр дә булдырдылар. Алар сезне хөрмәт итеп, сезгә җиңәргә дә бирделәр, бергәләшеп күңел дә ачтык без барыбыз да. Дуслар, сезгә безнең белән булганыгыз өчен зур рәхмәт. Спорт белән шөгыльләнегез, аның белән кызыксыныгыз һәм уймак тапшыруын карарга онытмагыз. Ә бүгенгә шулар иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз!